Редакциябызга келген елы өстәлекле беренче хат юлдарын тыңлау өчен экран алдына Нәүфәл Фазул улы Заһитовты сакырабыз. Изгилектең саф өлгеһе булып һин тораһың атай тормышта. Атай тиеп әйтер кеше булгас, рәхмәтле бит ошо язмышка. Атла атай тормыш юлдарынан әсәй менән икәү янәшә. Безгә изге нурдар сәсеп кайгы белмәй атай иеп яшә. Хөрмәтле Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре. Ынйыгарлыгыштың кояшлы көндәренең берһендә 2022 елның 15 декабрендә безнең өчен кадерле булган атайыбыз, олатайыбыз Заһитов Нәүфәл Фазул улы үзенең 65 яшьлек күркәм юбилеен билдәләй. Ул Салават районы Тирмән авылында 3нче бала булып дөньяга килә. Бәләкәй сактан ул егәрле, акыллы, тырыш, максатлы булып үсә. Туган авылның урта мәктәбен тамамлагач, әрме сафында хезмәт итә. Унан һуң Юматау техникумына бухгалтер һөнәрен үзләштерер өчен укырга инә. Техникумды тамамлагач, үзенең туган төягенә эшләргә кайта. Атайым колхозда ла, ит комбинатында ла үзенең һөнәре буенча эш алып бара. Параллель рәвештә югары уку йортында тамамлай. Һуңыннан район үзәгендә халым инспекциясында күп еллар эшләп, хаклы ялгазыга. Тормыш иптәше Светлана Кәшәф кызы менән кызлары Лираны һәм улдары Леонидты бына тигән үстерделәр. Олы тормыш юлына аяк басырга ярдәм иттеләр безгә. Хәзер инде безнең һәрбер безнең үзе гаиләһе бар. Яньянсәрләре олатай дип ашкынып кайталар авылга. Атай, туган көнең менән, киләсәк көндәрең өмет менән тулы булып, гомер йомгагыңа шатлык көйнәстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыктарына бирешмәй сабыр булып, һәр аткан таңга яуган гардарга, килгән язларга аккан һыуларга хакланып, үткән гомергә үкенмәй якындарыңның изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсак йөзле булып, одан-одан бәхетле гомер кисергә ятһын. Ходай үзеңде сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тынычлыгынан айырмаһын. Туган көндәре елда кабатлана, ләкин кабатланмай үткәне, бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торһын һәрбер көткәне. Гомерде бит елдары билдәләмәй, яшәү дәрте булһын күңелдә. Без теләйбез сәламәтлек, бәхет, юлдаш булһын һиңә гомергә. Иң изге теләктәр менән бөтә тугандары, якындары исеменнән кызың Лира, кияү Фидан, яньянсәрләрең Эльзира, Ралина һәм Заһир. Yumuşak күзле, қатылы болып, тәрбиелей бізді атайдар. Бүгін һеҙҙең кеүек үрнәктәр алып, үҫтерәбеҙ ғәзиз балалар. Үҫтерәбеҙ ғәзиз балалар. Атай һине яратам тиеп, әйтергә онотмағын. Атайым тиеп, ҡосаҡлап алыуға ниетән, ҡосаҡлап һөйөүгә ниетән. Кеше ғүмере Ходай ҡулында, атайлылар бәхетле йәндәр. Тормош аҡылы, донъя асылы, яралған атай йөрәгендә. Яралған атай йөрәгендә.
Атай yine yaratan diye Әйтергә unutmagан Атайым тие Косаклап алуга ниете Косаклап һөюгә ниете Ул кызлар тылһын аталы булып ата бәхетенә ирешеп дөньяла барлык гаиләләргә Ходай бәрәкәт бирһен Ходай бәрәкәт бирһен Атай yine yaratan